Хәзер бүгенгесе көндә менә бүген Шәрх сүрәсе безнең килә. Шәрх. Бу сүрә шулай ук Мәккәдә иңгән сүрә, аятлары 8. Бу сүрәнең исеме төрлечә Шәрх дип тә атала, Шәрх. Инширах дип тә атала. Инширах, Шәрх. Халык телендә шулай ук йөри Әләм нәшрах дип тә йөри. Әләм нәшрах дигән исеме дә бар. Галимнәр әйтәләр, җәмәгать, бу сүрә Духа сүрәсенең дәвамы дип тә әйтәләр, дәвамы. Моны хәтта укыган вакытта галимнәр хәтта бисмилләсез дәвам итәргә мөмкин дип әйтәләр. Мәсәлән, Духа сүрәсенең ахыргы аяты ничек? Ва әмма би нигъмәти раббика фахаддис. Раббыңның нигъмәтләре хакында сөйлә дип әйтә инде Аллаһ Тәгалә. Һәм шуннан соң әйтә, Шәрх сүрәсе башлана, Әләм нәшрах ләкә садрак ди. Әләм нәшрах ләкә садрак. Без синең күкрәгеңне, күңелеңне ачмадыкмы дип Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Ачмадыкмы, киңәйтмәдекме дип сорау бирә Аллаһ Тәгалә. Менә бу җәмәгать бу сорау Бу сорау ул раслый торган сорау дип атала. Аллаһ Тәгалә монда җавап өмет итеп сорамый, ә бәлки без сиңа шулай эшләмәдекме ди, күңелеңне ачмадыкмы, күңелеңне киңәйтмәдекме дигәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, раслап, без синең күңелеңне, калебеңне, күкрәгеңне киңәйттек дип әйтә. Аңлашыламы, юкмы? Ягъни бу раслый торган сорау. Мәсәлән, без сөйләшкән вакытта, бер-беребез белән сөйләшкән вакытта без әйткәнчә берәрсе эшләмәсә, без аны кисәтеп куйган булсак, без анарга әйтәбез шушылай. Мин сиңа әйтмәдемме теге юлы алай эшләмәскә дип. Шулай әйтмәдемме дигән сорау, нәрсә дигән инде сүз бу? Мин сиңа әйттем бит дигән сорау. Аллаһ Тәгалә дә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, без синең күкрәгеңне шәрх кылдык, шәрх ди. Менә хәдис дәресендә без хәдисләрне нишлибез? Шәрехлибез. Шәрехлибез дигән сүз подробное разъяснение дигән сүз бу, подробный. Менә анда әгәр дә киң иттереп аңласаң, синең аңламаган бер җире дә калмаса, ул бик киң рәвештә аңлатылган була. Аңлашылдымы? Шәрх. Менә шул. Ә пәйгамбәребезнең күңелен ничек иттереп Аллаһ Тәгалә киңәйткән? Менә шунда ук әйтеп куясым килә, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрнең күңелен, калебен, күкрәген киңәйтә. Һәм шулай ук мөселманнарның э, үзе теләгән бәндәләрнең дә Аллаһ Тәгалә калебләрен киңәйтә, ачып җибәрә. Әгәр менә Аллаһ Тәгалә күңелеңне ачты икән, күңелеңне киңәйтте, хәзер синең Аллаһ Тәгалә теләгән бөтен әйберләр дә сыя синең күңелеңә. Димәк, ислам динен кертә синең калебеңә. Менә без җәмәгать шулай ук мисал китереп әйтәм. Кеше турында сөйләгән вакытта ничек дип әйтәбез? Бу бигрәк киң күңелле кеше. Ишеткәнегез бармы? Ни өчен без э, шулай әйтәбез? Ул кеше юмарт була. Ул кеше ягымлы була. Ул кеше елмаючан була, кунакчыл була. Ул кеше гафу итә белә. Ул кеше ягъни үзенең киң күңеллелеге аркасында кешеләргә бөтен кешегә дә урын була шушының үзенең күңелендә. аның күңелендә. Шуңа күрә менә бу санап киткән менә шушы яхшы сыйфатлар аның бөтен күңеленә, бөтен җиренә кереп урнашкан була. Ул кеше сабыр була. Аллаһ Тәгалә әгәр дә аның күңелен киң кылса, бик киң күңелле кеше дип шуңа күрә әйтәбез. Аллаһ Тәгалә ә, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм калебен бөтенләй бөтен кешенекенә караганда да киң киң иткән, шәрх кылган Аллаһ Тәгалә. Менә сез уйлап карагыз, Таиф шәһәренә исламга өндәргә баргач, ул аны бит инде шәһәрдән хәзер шәһәр халкы ташлар белән бәреп куып чыгаралар, әйме? Җәмәгать, әгәр дә кеше киң күңелле булмаса, шәһәр читенә чыгып егыла, аякларыннан кан ага. Җәбраил галәйһиссәлам килгән тау фәрештәсе белән. Менә шушы тау фәрештәсе ди, шушы шәһәр өстенә тауны күтәреп хәзер ыргыта, әгәр син дога кылсаң дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең киң күңеллелеген карагыз, җәмәгать. Менә үзебезне күз алдына китерсәк хәзер, без шушындый хәлдә калган булсак, без белмим нәрсә эшләгән булыр идек. Ул мөмкинчелектән файдаланган да булыр идек, әләйме? Әгәр дә безнең берәрсе ачуыбызны китерсә дә, анда инде без әйе, держись. Менә җәмәгать, менә киң киңлелек шушында күренә җәмәгать. Аллаһ Тәгаләдән сорый, әй Раббым, шушы шәһәр халкыннан берәр кеше исламны кабул итсә һәм шушынардан дин таралса, мин бик риза, ди. Һәм дога кылган, Раббым, гафу ит шушы халыкны, чөнки алар белмиләр бит, дигән. Без шулай булдыра алыр идек микән? Бик шикле, шулай бит. Менә ничек итте? Алла Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әләм нашрах ләкә садрак?" Без синең күңелеңне киңәйтмәдекме ди. Монда ике төрле җәмәгать киңәйтү турында сүз бара. Берсе мәгънәви, мәгънәви. Икенчесе хисси, хис. Ягъни, чыннан да менә яшь вакытында, бала вакытында Әгәр тарихын укысак, аның әнисе Әминә бит инде имезергә бүтән кабиләгә биргән, бүтән хатынга. Исеме Халимә бит инде, әйме? Бәну Сәгъд дигән кабиләдән. Ягъни чүлдә яшиләр инде алар, бәдәви гарәпләренә биргәннәр. Ни өчен бүтән хатынга биргәннәр? Чөнки чүлдә яшәгән кеше булгач, алар кырысланып беткәннәр, алар сау сәламәт, бала сау сәламәт булсын дип дигән ният белән биргәннәр инде. Менә шушы сөт әнисендә тәрбияләнгәч, менә җәмәгать әле анда ул баланың бәрәкәте. Аны Халимә алып кайтып китә әнисеннән хәзер Мәккәгә килеп алып кайтып китә. Менә аның килгән ишәге, Килгән вакытта атлар атламас кына килә, аның баласы шыңшып килә. Менә шундый күңелсез инде. Баланы алып кайтып китә Мөхәммәдне, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, кечкенә баланы. Ишәк кайтканда йөгереп китә, җан керә. Ишәккә җан керә дип әйтәбез инде. Әйе. Баласы шыңшудан туктый, үзенең баласы инде. Кайта да тегендә шундый бәрәкәт башлана инде, тормыш бәрәкәт башлана. Җәмәгать, менә ул шуның өчен имезгәннән соң да кайтарырга вакыт килеп җиткәч, тагын рөхсәт сораган Әминәдән, пәйгамбәребезне бу баланы әзрәк миндә калсын әле дип. Әминә риза була, һәм тагын биреп җибәрә инде. Кайта. Һәм тагын Халимәнең балалары белән шушылай иттереп уйнап йөргән вакытта, ну, көтү көтә әле ул. Көтү көтә. Шушындый э, сарык көтүенең шул сарык бәрәннәре көтүен көтә инде ул. Яшь бала бит инде. Шушы вакытта җәмәгать нәрсә вакыйга була шушында. Галимнәр әйтәләр, 2 яшь ярым булам инде, 4 яшьме, бу мөһим түгел инде. Мөһим түгел. Шушы вакытта ике кеше килеп чыга да, Мөхәммәдне егалар, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Күкрәген яралар, күкрәген яралар. Бу җәмәгать шушындый хирургическая операция, әйме, ләкин пычаксыз. Менә хәзергесе вакытта да бар ул шушындый теге пычаксыз гына операция ясыйлар бит, әйме, компьютер аша карап, кереп китеп, шушылай иттереп, әй бит, операция ясыйлар. Ике кеше егалар, күкрәген яралар, йөрәген алалар, юалар. Таз, алтын таз, зәм-зәм суы. Йөрәген юалар, кан чыгаралар шушыннан, кан. Шушында әйтәләр, бу э, кап-кара кан чыга, галака, сгусток. Менә шушы кан ди, шайтанның ди сиңа карата ди бер өлеше иде ди, өлеше. Шайтан шушының аркасында сиңа зыян итә иде, шушының белән. Удел, удел шайтаны в тебе дип әйтә. Синең э, калебеңдә, йөрәгеңдә менә шушы кара канны кысып чыгаралар алар. Ягъни шайтанның вәсвәсәсе анда калмый дигән сүз инде. Шуңа йөрәкне кире куялар. Халимәнең балалары инде йөгереп киләләр әниләре янына, Мөхәммәдне үтерделәр ди. Шуңа каты куркалар алар. Димәк, алар да күрә, нәрсә булган. Мөхәммәдне үтерделәр ди. Э, йөгереп киләләр. Халимә радияллаһу анха Йөзе үзгәргән. Һәм шушында күрәләр җи эз, ягъни теккән эз менә шушындый күкрәгендә. Галимнәр әйтәләр шуңа күрә, бу күкрәгеңне киңәйттек, ягъни урын ясадык ислам өчен, әзерләдек дигән сүз. Менә җәмәгать ничек иттереп кунак килгән вакытта бөтен җирләреңне җыештырып, хәтта чиста булса да, әйме? Чиста булса да бөтен җирне тәртипкә китерә. Менә әгәр ашка җыйса, әгәр менә монда халыкны чакыра да, өстәлләр сыймаса, ул хәзер уйлый, нәрсәне чыгарырга моннан, шулаймы? Диваннарын да чыгара ул, шкаф шифонерларын да чыгара һәм киңәйтеп урын ясый шушында. Аллаһы Тәгалә калебендә пәйгамбәребезнең урын ясаган, киңәйтеп шушылай. Менә бу җәмәгать шәрх дигән сүз, шәрх. Ягъни чистарту, паклау. Менә Коръәндә ул э, килә шәрх дигән сүз э, күп урыннарда. Мәсәлән, әгәр э, Ән-Нагам сүрәсенең ялгышмасам 125 нче аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма юридиллаһу ай яһдияһу яшрах садраху лил-ислам". Җәмәгать тыңлагыз әле игътибар белән моны. Әгәр берәүне ди Аллаһ Тәгалә ди туры юлга күндерергә теләсә ди, Аның ди Аллаһ Тәгалә калебен шәрх кыла ди, киңәйтә ди. Ислам ислам өчен әзерли. Бөтен полкаларын, бөтен җирен чистарта. Һәрберсен э, үз урынына куяр өчен. Аклый, чистартып куя, әзерләп. Әгәр дә ди берәүне ди Аллаһ Тәгалә адаштырырга теләсә ди, аның ди күңелен. Хәзер шәрхнең кире ягы, капма каршысы. Яҗгал садраху дайикан хараҗан. Аның калебен, күкрәген кыса ди. Кысып куя. Күпме генә сөйлисең, аңлатасың анарга, керми анда ул, бетте. Анда керми, менә монда нәрсә сыйсын? Аллаһ Тәгалә кыскан. Аннары хараҗан кәәннәмә яссаггаду фиссама ди. Хәтта ул шундый дәрәҗәдә кысылыр ди аның калебе ди. Әйтерсең лә ди аның тыны бетеп, һавага күккә менгән шикелле булыр ди. Җәмәгать, менә менә атмосфера катламнары бар бит инде, әйме? Менә күккә менгән саен, өскә менгән саен һава бетә бара суларга. Аңлашылдымы? Аңлашыламы? Менә шундый бер әйбер дә укыган идем әле мин. Менә менә әйтик инде, мәсәлән, космоска менгәндә һава юк анда бөтенләйме? Алар скафандр белән чыгалар. Тауга менгәндә дә шулай тын кысыла. Менә әйтик, бөркеткә һөҗүм итә икән карга. Аның муенына утыра да ди, ул аны чукый. Ул аны бәреп төшерергә теләми икән бөркет. Ул аны югарыга күтәрелә дә, өскә таба менә бара икән. Бөркеткә бу әйбәт, сулар өчен, Аллаһ Тәгалә шулай төзегән. Ләкин карга өчен ул бик тә авыр. Ул менгән саен тыны кысыла бара. Һәм тыны бетә дә егылып төшә икән ул. Менә Аллаһ Тәгалә инде 1400 ел элек әйткән бу фән ягыннан ачыш. Өстә һава бетә барганлыгын Аллаһ Тәгалә әйтә, күккә менгән кебек ди, тыны кысылыр ди. Менә кешенең эче поша башлый икән. Әгәр кешенең калебе киң булмаса, ягъни күкрәген Аллаһ Тәгалә ачмаса, ул менә әз генә бер кечкенә генә бер проблема башланса да, ул үзен кая куярга белмичә, хәтта халәк тә итәргә мөмкин. Мәсәлән, кайта бер кеше эшеннән увольнять иткәннәр. Ул аның өчен нәрсә? Бөтенләй дөнья беткән аның өчен, все бетте. Смысл жизни потерял. Менә дә ничек карыйм мин гаиләне дия дә увольнять иткәннәр аның эшеннән. Күрә, нинди кайгы, шулаймы? Чөнки ул белми Аллаһ Тәгаләнең ризык бирүче икәнлеген. Икенче җирдән. Ул бетте. Единственный источник питания дип уйлый ул аны. Бетте, өзелде ди. Һәм үзен үзе үтерә хәтта. Чөнки аның ипотекасы бар, аның кредиты бар, тегесе бар, бусы бар, әйме, ул шуңа уйлый да, котылам дип уйлый. Шул әз генә проблемага да түзә алмый икән кеше, җәмәгать. Ә карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең атналар буе, ай буе казан асылмый торган булган. Ачлы-туклы йөргәннәр. Шулай бит. Никадәр бәла-каза күргән, кайгы-хәсрәт күргән, ләкин калебе киң. Менә ул шушы күңелен киңәйткән вакытта Аллаһ Тәгалә аның күңелен нур белән тутыра кешене. Аллаһ Тәгалә аның күңелен нур белән тутыра. Менә шушы э, аятны хәзер укыдым бит әле. Ничек нинди дидем? 125 аят, әйме? Әнгам сүрәсе. Сахабәләр сораганнар, "Эй Аллаһ илчесе" дигән, дигәннәр. Ә ничек Аллаһ Тәгалә кешенең э, күкрәген киңәйтә ислам дине өчен? Дигәч, пәйгамбәребез әйтә, аның күңеленә ди нур кертә дигән. Нур сала. Ә аның билгесе, галәмәте буламы соң дип сораганнар сахабәләр. Галәмәте. Менә сез ничек уйлыйсыз, галәмәте кай нәрсәдә була? Галәмәте пәйгамбәребез әйткәнчә әйтәм. Ул ди, кешенең ди, калебе ди, күкрәге киңәйсә, киң күңелле булса, Аллаһ Тәгалә ачса күңелен, ул кеше бу бетә торган дөньяга кызыкмый башлый ди. Ахирәтен ди кайгырта башлый ди, ахирәтен кайгырта башлый ди. Һәм үлем килмәс борын үлемгә әзерләнә ди. Аңлашылдымы? Менә бу галәмәте. Әлбәттә, аның йөзенә нур чыга, шулай бит. Менә аңлап була, әгәр дә кеше дингә кергән икән, аның йөзе нурлана. Нурлана. Аның йөзенә нур чыга. Менә Аллаһ Тәгаләнең калебенә нур кертә, һәм менә э, аның йөзенә чыга. Менә кешенең йөзеннән, күзеннән аңлап буламы нинди хис кичерешләр кичергәнен? Була. Була бит. Йөзенә чыга, аны алдамый. Яле күземә кара әле, диләр. Ул бер төрле сөйли, ә күзе икенче төрле әйтә аның. Ул курыкканлыгы да, яратканлыгы да, ачуы килгәне дә, көнләшкәне дә йөзенә чыга. Менә иманның нуры да кешенең йөзенә чыга. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу инде шәрх дип э, атала менә бу кешенең күңелен Аллаһ Тәгалә киңәйтә. Менә бу э, Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Һәм менә тормыш авырлыкларына, әгәр дә кешенең күңеле киңәйгән булса, Аллаһ Тәгалә аның ачкан булса, ул тормышның аннары авырлыкларын да җиңел итеп кабул итә. Менә э, Муса галәйһиссәламнең догасы, әйме? Рабби шрахли садри. Аллаһ Тәгалә әйтә, Фиргаунга бар ди, Фиргаунга. Ул менә Фиргаун янына кайтса, ул Куркыныч. Үтәргә дә мөмкин бит. Шулаймы? Э, Муса алейхиссалам э, әйтә, Рабби шрах ли садри, Раббым, калибымны киңәйт, э, минем күкрәгемне киң кыл, ди, раскрой. Рас, рас, раскрыть, ягъни киңәйтү. Аллаһ Тәгаләдән сораган, Раббым, күкрәгемне киң кыл, дип сорый. Менә галимнәр әйтәләр, э, Муса алейхиссалам бик тиз кызып китүчән булганга күрә, э, сабырлыгы җитсен дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән сораган шушы доганы кылып. Раббым, күңелемне киң кыл ди. Күпме ул авырлыкка э, сабыр итәргә тиеш бит инде, әйме? Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сораган, Раббым, минем калебемне, күкрәгемне киңәйт, ди, ач, ди минем күңелемне, ди. Һәм менә җәмәгать менә шул э, шәрх ул мөселманнарга да була һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә инде аерым махсус Җәбраил алейхиссәлам белән Микаил алейхиссәлам теге ике кеше аның күкрәген ачып чистартканнар. Болар ике фәрештә инде. Җәбраил алейхиссәлам белән Микаил фәрештә булганнар. Галимнәр әйтәләр, бу пәйгамбәребезнең күн калебен чистарту ул берничә тапкыр булган дип. Моның берсе инде шул кечкенә вакытында, икенчесе икенчесе Миграҗ кичәсе бар бит. Миграҗ күккә ашыр алдыннан, Аллаһ Тәгалә белән очрашыр алдыннан шулай ук Җәбраил галәйһиссәлам килеп, аның калебен алып, нур белән һәм хикмәт белән тутырган шулай. Һәм әйтәләр инде пәйгамбәрлек килгәнчегә хәтле тагы бер кат э, чистартылган дип. Аллаһ Тәгалә э, менә шушылай Аллаһ Тәгаләдән ул чистарту, паклау, калебеңне паклау. Аллаһ Тәгаләдән шуңа күрә сорарга кирәк. Калебемне ач дип. Бу беренче аят булды. Әләм нәшрах ләкә садрак. Монда сораулар калмагандыр инде, әй бит. Ва вадагна анка визрак икенче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм без синең ди өстеңнән йөкне алдык, төшердек ди. Вадагна дигән сүз алып куйдык. Синең өстеңнән йөкне алдык, өстеңнән алып куйдык. Груз яки икенче төрле бремя дип әйтелә инде ул. Ягъни шундый кешенең өстенә йөкләнгән әйбер. Без синең өстеңнән о авыр йөкне алып куйдык ди. Менә Коръән тәрҗемәсендә нәрсә дип язылган анда сезнең? Ә? Синең йөгеңне алып ташламадык. Әйе, нинди йөк турында сүз бара? Монда йөк дигәндә ике әйбер җәмәгать. Берсе галимнәр әйтәләр гөнаһ дип, икенчесен әйтәләр э, мәсьүлият, җаваплылык. Беренчесе аның гөнаһ, икенчесе җаваплылык. Пәйгамбәребез өстендә зур бер җаваплылык бит инде, пәйгамбәрлек. Ул хәзер борчыла, ничек ирештермен икән, ничек аңлатырмын икән, кабул итәрмен икән. Аның өстенә күпме э, гаеп ташлыйлар бит инде, күпме мыскыллыйлар, кыерсыталар. Бөтенесен күтәрергә кирәк бит. Ә моның өчен күңелең киң булырга тиеш. Ә без синең ди өстеңнән ди авыр йөкне алып куйдык ди. Җәмәгать, карагыз әле менә тыңлагыз. Йөк, гөнаһ беренчесе. Икенчесе авыр бер э, берсе гөнаһ, икенчесе йөк. Өстеңә йөкләп алган җаваплылык. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм пәйгамбәр булганчыга хәтле дә, булганнан соң да гомумән зур гөнаһлар эшләмәгән. Бер вакытта да. Нинди гөнаһ турында сүз бара монда? Нинди гөнаһ? Аның менә галимнәр әйтәләр аңлатып. Менә әгәр дә кешенең иман дәрәҗәсе көчле булса, аның өчен гөнаһларның кечкенәсе зурысы булмый икән аннар. Кечкенә гөнаһ та аны авырттыра башлый. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күңеле шуның хәтле каты чистарган бит инде, әйме? Ул кечкенә генә нинди генә малейший погрешность дип әйтелә инде, әйме? Менә әз генә менә шушындый гаебе булса да, ул аны гөнаһка санаган. Менә монафиклар зур гөнаһны, гөнаһны күрәләр дә, пәйгамбәребез әйтә, монафик тә ничек күрә ди гөнаһны ди. Борынына кунган чебен шикелле болай гына әйттереп, менә шулай әйттереп җибәрә дә бетте. Ә мөселман кеше гөнаһны ди, ничек күз алдына китерә? Ул ди менә тау астында утыра, хәзер өстенә тау таш ишелеп төшә шикелле тоела ди анарга. Пәйгамбәребез хакында Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән. Без синең өстеңнән авыр йөкне алып куйдык. Ничек ди? Без синең ди элеккеге һәм киләчәктәге гөнаһларыңны да нәрсә эшләдек ди? Гафу иттек ди. Монда зур гөнаһ турында бөтенләй сүз бармый, җәмәгать. Юк ул зур гөнаһ аның. Эшләмәгән ул зур гөнаһларны. Менә шушындый вак кимчелекләрен Аллаһ Тәгалә гафу итте. Ул адәм баласы бит, барыбер. Һәм икенче, менә җәмәгать карагыз, игътибар итегез әле бу аяткә. Ва рафагна ва вадагна анка визрак. Икенче аят. Без синең визрыңны, визр, визрны алып куйдык. Визр ул бремя, йөк. Монда икенче әйбер турында сүз бара. Монда пәйгамбәрлек җаваплылыгы авыр йөк өстендә, авырлык тора. Менә э, министр ничек була җәмәгать э, татар телендә? Министр. Ул гарәп теленнән кергән сүз. Министр дигәнне без беләбез инде, әйе бит. Ә? Әйе, вәзир, вәзир. Карагыз, визрак, визрак, визр ул йөк. Вәзир булса, аның өстенә, вәзирнең өстенә нәрсә йөклиләр? Министерствоны йөклиләр. Ул хәзер җавап бирә. Ул хәзер төннәрендә йоклый алмый ул. Аның чәчләре агара хәзер. Ничек ди менә, ну әзрәк теге ни булса инде, намуслы. Акча өчен генә утырмаса, кресло өчен генә. Вәзир, димәк, өстенә йөк йөкләп алган кеше була. Аңлашылдымы? Менә менә ә пәйгамбәребезнең өстендә иң зур йөк. Менә аңларга кирәк болай. Болай да ул авыр хис итә. Җәбраил галәйһиссәлам анарга Коръән аятларын китергән вакытта төшә аятлар. Нинди булса бер темага. Янында утырган сәхабәнең аягы, әгәр пәйгамбәребезнең аягы астында калган булса, Коръән иңгән вакытта шуның хәтле каты авыр була пәйгамбәребезгә. Теге янындагы утырган иптәшенең аягын сындыра яза хәтта. Шуның хәтле каты авыр. Менә өстенә бетон плитә бастырып куйган кебек. Авыр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна санулқи алейка каулан сакила". Без синең өстеңә авыр сүзләрне төшерәбез ди. Менә бу йөк. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, аны алып куйдык синең өстең, ягъни синең җиңеләйттек. Аллаһ Тәгалә тынычландыра. Нәрсә дип әйтә Духа сүрәсендә? "Вәләсәүфә ютика раббука фатарда". Сиңа Аллаһ Тәгалә теләгәнеңне бирер һәм син риза булырсың ди. Шулай бит. Тынычландыра Аллаһ Тәгалә. Менә уйлап карыйк әле җәмәгать. Кай вакытта кешегә материальный авырлыкка караганда, физический авырлыкка караганда, душевный, рухи авырлык авыррак, шулай бит? Ул иң авыры. Ул ул иң авыры җәмәгать. Менә мәсьүлият. Бер кешенең өстендә бурыч булса, мәсәлән, бурыч. Яки экзаменга керәсе булса, ул әзерләнә хәзер, аның төн йокысы кача. Әйме? Эх, мин ди, менә урман кисеп, алып кайтып, аны кисеп ярып куяр идем ди. Аның урынына ди. Менә шуның хәтле авыр инде анарга менә. Менә аның бөтен максаты бурычтан котылу. Бу шулай ук визор, бу йөк. Аңлашыламы? Менә э, шулай үземнән бер мисал китерәм. Бер кеше э, гә әйткәннәр инде. Э, мәсәлән, җомга намазын үткәрергә. Җомга намазын үткәрергә, вагаз сөйләргә кушалар. Бу кеше әйткән, юк, мин лучше дигән инде, аның урынына бер ат арбасы, тележка, бер утын ярам. Бу миңа яхшырак, җиңелрәк, рәхәтләнеп китәсең. Ә менә җәмәгать кешенең өстендә авырлык булса, ул хәтта сез беләсезме, андый кеше хәтта андый кеше хәтта бернинди авыр физический эш, эш эшләмәсә дә, менә Аллаһ Тәгалә анарга менә шушындый борчулар, кайгы, хәсрәт менә шундый әйбер бирсә, ул хәтта кешенең бөгелгәнен дә күрәбез, шулаймы? Авыр ул анарга. Аның хәтта бекресе дә чыгарга мөмкин. Ул ябыга. Ул аның йөзләре үзгәрә. Менә әгәр дә ул мәсәлән бурычыннан котылса яки э, бер мәшәкатьтән котылып китсә, нәрсә диләр җәмәгать ул кешеләр? Әлхәмдүлилләһ, өстемнән тау төште дим. Тау төште ди. Ни өчен шулай дип әйтә ул? Менә киң күңелле дип әйтәбез. Аның да аңлатмасын аңлап уздык бит инде. Өстеңнән Аллаһ Тәгалә тауны төшерә ничек? Менә менә әгәр дә синдәге булган вазифаны, ха, син аның өчен төнен йокламый торган кеше буласың, мәсәлән. Әгәр дә синнән ул вазифаны алып бүтән кешегә куйсалар, әйме, о, шулның хатлы рәхәт булып китә, ял итәсең инде син. Рәхәтләнеп ял итәсең. Инде күңелләрең ачылып китә, нәрсәдер ашыйсың да килеп китә, каядыр барасың да килеп китә, ягъни синең күңелеңә рәхәт булып китә. Менә э, пәйгамбәребез авыр йөкне тойгач, Аллаһ Тәгалә аны тынычландыра. Без ди синең өстеңнән ди шушы авыр йөкне алып куйдык ди. Нигъмәтләр турында сөйли бу Ад-Духа сүрәсенең ахыргы аятенә китереп, нигъмәтләр турында сөйли. Без алып куйдык синең ди. Күңелеңне киң кылдык та һәм сиңа шушыларны кичерү җиңел булды ди. Ва вадана анка визрак. Аннары әйтә, ул нинди визр иде ди? Әлләзи анкада захрак. Ул синең аркаңны авырттыра иде ди. Беләсезме? Менә шушындый мәшәкать ул кешенең менә өстенә бер 50 килограммлы капчык куймасаң да, бәрәңге куймасаң да, бодай куймасаң да, әй бит, бер нәрсә юк, ләкин шушы җаваплылык аның аркасын авырттыра иде ди. Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ягъни шуның кадәр зур җаваплылык пәйгамбәребезнең өстендә. Шуңа күрә э, моны дөрес аңларга кирәк. Кайбер галимнәр әйтәләр, монда аның аркасын авырттыра торган э, ул мәшәкать, ул пәйгамбәрлек мәшәкате булган. Пәйгамбәрлек мәшәкате. Әлләзи анкада захрак, ул визр, ул йөк синең аркаңны авырттыра иде ди. Менә анкада дигән сүз әскалә авырайтты синең ди, йөгеңне ди. Әнкада дигән сүз менә әгәр дә мәсәлән йөрисең икән, идән тактасы шыгырдый бит әле, әйме? Шыгырдап авырттыра иде дигән мәгънәдә килә. Ләкин ул аның тавышын ишетми, ләкин өстендә зур йөк тоя. Менә шуның турында Аллаһ Тәгалә э, аңлата пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә. Ва рафагна лака зикрак. Һәм без ди күтәрдек синең зикреңне. Синең хакта, синең сине искә төшерүне югарыга күтәрдек ди Аллаһ Тәгалә. Синең исемеңне Аллаһ исемен искә алганнан соң бөтен дөнья пәйгамбәребезне искә ала. Әнә әшһәду ан ла илаһа илляллаһ. Аннары әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ. Салаватта да Аллаһумма салли аля Мухаммад. Камәт әйткән вакытта э, э, шулай ук пәйгамбәребезне искә алабыз. Аның исемен телгә алган саен әйтәбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң саран кеше хакында, иң саран кеше кем ди? Иң саран кеше ул ди, мине искә алгач ди берәр кеше ди, яки үзе миңа салават әйтмәгән кеше ди. Аллаһумма салли аля Мухаммад дип әйтеп, яки саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип. Аңлашыламы? Менә бу э, шуның кадәр Аллаһ Тәгалә шушы кешенең Аллаһ илчесенең дәрәҗәсен күтәрде. Бөтен дөньяда мөселманнар аны яраталар. Һәм аның исемен искә алалар. Коръәндә дә, намазда да, камәттә дә, азанда да. Әттәхият укыган вакытта әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расул. Намаз саен әттәхияттә, салаватта. Без синең исемеңне күтәрдек, синең турында искә алуны күтәрдек, ди Аллаһ Тәгалә. Бу булды ничәнче аят? Өченче аят. Ә дүртенче аят булды. Ва рафана лака зикрак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фа инна мәгал гусри юсра." Дөреслектә авырлыктан соң җиңеллек. Дөреслектә авырлыктан соң җиңеллек ди. Менә бу сүрә иңгәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы сүрәне укый да әйтә. Авырлыктан соң җиңеллек, авырлыктан соң җиңеллек дип ничә тапкыр кабатлады Аллаһ Тәгалә? Ике тапкыр. Монда җәмәгать, әгәр дә уйлап карасаң, авырлык та ике тапкыр, җиңеллек тә ике тапкыр килә. Ләкин пәйгамбәребез әйткән, саллаллаһу алейхи ва саллям, авырлык белән җиңеллек бергә йөри. Мәгал аның артыннан димәгән, ә бергә ди. Мәгал усри. Мәга дигән сүз бергә, аның белән. Авырлыкны китерә икән Аллаһ Тәгалә, җиңеллеген дә китерә сиңа. Ягъни икәү икәү бергә йөриләр. Һәм шуннан пәйгамбәребез әйтә, чыга да әйтә, э, халыкка. Дөреслектә ди, бер авырлык ди, ике җиңеллекне җиңә алмый ди. Ә ни өчен шулай дип әйтә? Монда әгәр игътибар итсәгез, әл-гуср әл белән килә, определенный артикль белән килә. Гуср дигән сүз, әйеме? Аның икесе дә бер санала. Ике аяттә дә әл-гуср. Ә юср дигән сүз неопределенный, билгелек ләме белән килми, әл белән килмәгән. Ул билгеле түгел. Шуңа күрә ул ике санала. Җиңеллек не ди, ике җиңеллекне ди, бер авырлык ди, шуңа күрә э, ул җиңә алмый ди, пәйгамбәребез әйтә. Бер авырлык ике җиңеллекне җиңә алмый ди. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә белегез ди, әгәр берәр нинди авырлык килсә, түзегез, сабыр итегез. Аның аның белән бергә җиңеллек тә килә ди. Менә мәсәлән, чир, ләкин чирнең дәвасы да бар. Фәкыйрьлек, аның байлыгы да бар. Аллаһ Тәгалә э, янәшә китерә. Шуңа күрә аны э, Аллаһ Тәгалә алдан ук әйтеп, безне юата, төшенкелеккә бирелмәгез, ди Аллаһ Тәгалә. Фә иннә мәгал гусри юсра, иннә мәгал гусри юсра. Гуср дигән сүз инде авырлык дигән сүз, юср ул җиңеллек. Бу булды икесе дә инде бер мәгънәдә булган аят. Алтынчы аят булды. Бишенче һәм алтынчы аят булды. Фә изә фарагта фансаб. Мәгънәсе, әгәр бушасаң, әгәр бушасаң, тагын бер эшкә тотын. Әгәр бушасаң, тагын бер эшкә тотын. Ва иля раббика фаргаб. Һәм Раббың Аллаһ Тәгаләгә Тәгалә өчен тырыш. Әгәр бушасаң, тагын бер эшкә тотын. Дигән сүз ничек? Мәсәлән, кереңне юып бетердең дә идән юарга тотын дигән сүз юкмы? Ә? Идәнеңне юып бетердең дә ашарга пешерергә тотын. Ә, шулай дигән сүзме? Юк, җәмәгать. Әгәр дә бер гыйбадәттән бушасаң, әлбәттә, идән юу, э, ашарга пешерүләр гыйбадәт инде алар барысы да, чөнки син гаиләңне карыйсың бит инде. Э, ләкин монда җәмәгать ничек? Әгәр бер гыйбадәттән бушадың икән, вакытыңны әрәм итмә, икенче гыйбадәткә тотын ди. Фансаб дигән сүз мәшәкать дигән сүз, мәшәкатьлән, икенче гыйбадәт белән мәшәкатьлән. Ләкин чынлыкта аның бит инде хәзер күңеле иркенәйде, әйме? Анарга ул мәшәкать мәшәкать түгел. Аңлашыламы, юкмы? Менә намаз. Ул бик күп кеше өчен мәшәкать ул. Кая мин намаз укырга? Менә вакыт юк диләр бит инде. Аның өчен бит фәлән кирәк, тегән кирәк, тәһарәт кирәк, вакыт кирәк, чиста кием кирәк. Әллә нәрсәләр сөйләп бетерә ул. Ләкин әгәр дә әллә нинди авыр эштә эшләүче кеше булса да, аның өчен намаз уку менә станогы янында бер картон җәеп куеп, әйме, намаз уку аның өчен бер рәхәтлек инде. Фансаб, ягъни мәшәкатьлән, э, әгәр бер гыйбадәттән бушадың икән, мәсәлән, намаз укып бетердең, тәсбих әйт. Тәсбих әйтеп бетердең, мәсәлән, Коръән укы. Ягъни, э, вакытың гел менә шулай эшләдеме инде? Ягъни, шуш бер эшеңне бетердең икән, изге эшеңне, икенче эшкә тотын. Фансаб. Менә намаз уку Аллаһ Тәгалә ул ди авыр ди кешеләргә ди. Кемнәргә авыр ди? Э, кемнәргә авыр түгел ди? Илля алал хашигин. Аллаһ Тәгаләдән куркучы, Аллаһ Тәгаләне яратучы, түбәнчелекле кешеләргә генә ул авыр түгел ди. Ә болай башкаларга ул авыр ди. Ураза да шушылай авыр. Сабыр итү авыр, шулаймы? Ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгалә менә иң беренче аяткә карап күңелеңне киңәйткән булса, син, син шушыларның киң күңелле булганга күрә бөтенесенә дә җиңел, бөтенесен э, син күңелеңә авыр алмыйча җиңел кичерәчәксең. Менә Аллаһ Тәгалә шушындый киң күңеллелек бирсә иде барыбызга да, бар шушындый э, нигъмәт Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Менә монда бушасаң дигән сүз бар, әйме? Аллаһ Тәгалә менә бер хадис бар, шушындый, менә хәзер искә төште ул. Ул хадис кудси, хадис кудси. Э, хадис кудси нәрсә дигән сүз? Изге дигән сүз, кудс. Аллаһ Тәгаләдән килгән сүз ул, ләкин Коръәндә юк. Аллаһ Тәгалә әйткән болай, җәмәгать, карагыз, тыңлап торыгыз, язмыйча гына. Я бәни, я ибну Адәм ди. Эй Адәм баласы ди. Эй Адәм баласы, тафарраг ли гыйбадати. Минем өчен гыйбадәт кылу өчен буша ди. Вакыт тап ди. Адәм баласы вакыт юк ди бит инде, әйме? Менә юк, җәмәгать, чынлап та ул менә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен алган. Тормышың нинди әйбәт булса да, вакытны чыгара алмыйсың син. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә кеше арты белән борылган. Хасан әл-Басри әйткәнчә, ялгышмасам, кояшка артың белән борылсаң, син күрәсең бит инде ни күләгәңне. Күләгәңне күреп, артыннан барсаң, син ул ераккарак китә бара. Син аны чаба, чабасың хәзер куып тотарга. Әгәр кояшка алдың белән борылсаң һәм аңа таба барсаң, синең күләгәң артыңнан барачак. Сиңа язган ризык артыңнан бара, барыбер ди. И димә, Аллаһ Тәгаләгә таба барырга кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәфирру илаллаһ". Менә күрәсеңме ничек дип әйтә? Фәфирру, качыгыз Аллаһка таба ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Качыгыз. Аллаһка таба качыгыз ди. Елыша торган, ышыклана торган урын Аллаһ Тәгаләдә генә. Шуңа күрә гыйбадәттән буша, буша ди, мин шул вакытта ди, әгәр син минем өчен бушасаң ди, мин синең калебеңне байлык белән тутырырмын дигән. Вәгъдә. Беләсезме? Менә шуңа күрә белегез, мин гел әйтәм, менә монда үткәргән вакытыгыз сезнең иң кыйбатлы вакыт. Дәрестә үткәрә торган вакыт иң кыйбатлы, иң кадерле вакыт менә бу. Сез бит инде Аллаһ ризалыгы өчен бушадыгыз бит инде, әйме? Менә сезнең бит инде барыбер нәрсә әйтсәң дә хәзерге килмәсәгез бер өегездә эш бар иде бит инде. Укытучылар бар, менә монда врачлар, э, медсестралар бар анда, э, кемнең бөтен кешенең эше бар. Әйе, менә килдегез, тәфарра. Буша, мин синең калебеңне тутырырмын байлык белән ди, беләсезме? Байлык белән күңелеңне киңәйтеп, мин синең күңелеңне байлык белән тутырырмын ди. Һәм мин синең фәкыйрьлегеңне бетерермен ди. Ә нинди фәкыйрьлек турында сүз бара? Синең комсызлыгыңны, ачкүзлегеңне бетерермен. Ягъни син канәгать булырсың ди, хатыннарсың ди барысыннан да. Әгәр синең кулыңда әллә нинди зур байлык булса да, калебең тар булса, сиңа Аллаһ Тәгалә шундый фәкыйрьлек бирә, бер вакытта да туймыйсың. Зарланудан башың чыкмый. Хәзер хадиснең ахырында нәрсә дип әйтә? Әгәр минем өчен вакыт тапмасаң, ди, миңа гыйбадәт өчен вакыт тапмасаң, мин синең калебеңә фәкыйрьлекне салырмын. Һәм кулың, ди, эштән бушамас бер вакытта да. Беләсеңме? Кулың эштән бушамас дип бер вакытта да, ди. Менә өлгереп булмый, менә, менә хәзрәт, менә шулай, митәм ник килмисең? Менә өлгереп булмый, менә монысын эшләргә, тегесен эшләргә. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә алган синең тормышыңнан бәрәкәтне, чөнки синең калебең кысылган, син аның өчен урын тапмыйсың бит монда хәзер. Шуны бит күреп Аллаһ Тәгалә бит инде аның калебен тарайта. Ул бит кызык итәр өчен аның калебен тарайтып куймый. Күрә кешенең ниятен, нинди ният белән яши ул. Дөньяга бирелгән ул. Менә әгәр дөньяга инде бирелмәсәң, ахирәт турында уйлыйсың икән, Аллаһ Тәгалә сиңа дигән ризыкны артыңнан ияртә барыбер. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, әгәр берәү ди, аның ди кайгысы ахирәт булса, Аллаһ ризалыгы өчен гыйбадәт, ул вакытта Аллаһ Тәгалә анарга ди язган ризыкны ди мәҗбүр итеп китерер ди анарга ди. Теләмәсәң дә килер ди, беләсезме? Менә бит без боларны беләбез. Ул ул менә кешегә ышанырга гына кирәк. Тәвәккәл генә кылырга кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Ул теге тик ят дигән сүз түгел ул. Син кәсеп ит, ләкин артык борчылма. Борчылма. Гыйбадәт кыл син. Багышла үзеңнең төп максатыңны онытма. Аллаһ Тәгаләгә буша. Аллаһ Тәгалә биргән вакытны аның өчен бир, багышла. Шуңа күрә әйтә, фәидә фарагта, фарагта дигән сүз бушасаң ди, тагын бер эшкә тотын. Фансаб. Ва иля раббика фаргаб. Һәм Раббың Аллаһка ди ашкын ди. Раббың Аллаһ Тәгаләгә ашкын, тәвәккәл кыл, кызык. Раббың Аллаһка. Ягъни кызыксынуың, бөтен эшең, гыйбадәтең Аллаһ өчен булсын ди. Менә бу җәмәгать Шарх сүрәсенең тәфсире булды инде. Вакытыбыз беттеме? Күпме булды? 8 арты түгелме? Әйе, Кудси хадис э, тагы бер кат әйтеп китәм, эй адәм баласы ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Тәфәрраг ли гыйбадәти, минем ризалыгым өчен гыйбадәткә буша. Вакыт тап. Аңлыйсыздыр инде, әйме? Буша. Үзеңне азат ит, освободи себя ради поклонения мне. Миңа гыйбадәт кыл, буша ди. Ә аның җавабы ничек була Аллаһ Тәгаләдән? Синең калебеңне байлык белән тутырырмын ди, шулай эшләсәң. Синең фәкыйрьлегеңне бетерермен ди. Әгәр минем өчен вакыт тапмасаң ди, синең фәкыйрьлегеңне бетермәм, кулыңны эштән бушатмам, гел мәшәкать булыр синең. Шуңа күрә менә бу хадис, бу Аллаһ Тәгаләнең адәм балаларына мөрәҗәгате үзенең бәндәләренә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да гомеребезне үзенең ризалыгы өчен багышлап, гыйбадәттә булып яшәргә насыйп итсә иде һәм тормышларыбызны бәрәкәтле кылса иде. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, настагфирука ва натубу илейк.